Безнең Чиләбе өлкәсендә зур шундый шатлыклы вакыйгалар. Иртәгә 1 октябрьдә Чиләбе каласында бөек шагыйребез Габдулла Тукайга Тукайның һәйкәлен ачу тантанасы була. Иншалла, шуңа күрә без моны бик көттек. Бик бу һәйкәлнең булуы өчен безнең татар өлкә конгрессы бик көч куйды, тырышты, әлхәмдүлилләh. Һәм шул уңайдан безгә бу тантананы, бу шатлыкны уртаклашырга безгә кадерле кунаклар Татарстаннан кунаклар килде. Иншалла, без бик шатбыз. Безнең мәчетебез 97 елда ачылган Исмәгыйль мәчете. Исмәгыйль исемен йөртә. Бу инде мәчетнең төзелешен шул Исмәгыйль бабай исемле бер бабай үзенең улына васыят кылып куйган булган. Безнең менә бу монда борынгы мөселман зираты урнашкан мәчет тирәсендә, янәшәсендә. Һәм шу зиратның читендә бер йорт булган. Ул йортта безнең бабайларыбыз менә шул ахират йортына озатыр өчен кирәк яраклы әйберләрне саклый торган булганнар. Аны яндырганнар, билгесез кешеләр, наркоманнар булса кирәк. Шунда Исмәгыйль бабай бик борчылып улына Габдулла Хатабыйга менә шунда йорт салып куйды бейте. Һәм аның улы Габдулла Хатабый әтисенең шул васыятен шундый матур күркәм рәвештә үтәргә була, мәчет сала. Һәм шул мәчетне әтисенең исеме белән Исмәгыйль дип атаган инде. Безнең мәчетебездә инде беренче көннәрдән башлап укытулар оештырылды. Һәр вакыт бу безнең төп максатыбыз дип тәмин шулай күрәм. Укытулар һәр көн диярлек бара, җомга көннән башка инде. Урта яшьлек кешеләргә, балалар да, өлкәннәр дә барысы да йөри. Якынча инде һәр ел безнең монда 10-15 төркем группа инде шәкертләр һәр вакыт укыйлар инде. Җомгага әйтү кыен, чөнки безнең мәчетебезгә җомгага килүчеләрнең саны сый бетми. Чөнки күпчелеге алар урамда укырга мәҗбүр. Хәтта кыш көннәрендә дә урамда укыйлар. Шуңа күрә якынча инде 500, 600, 700 кешелек булса кирәк шулай. Мәчетләребездә дә үткән елда да, быел да татар теле буенча диктант язулар оештырылды. Быел инде менә 26 кеше язды мәчетебездән, мәхәлләбездән. Үткән елда күбрәк булган иде. Без бу хәзер безнең мәчетләрдә татар телен диктант язу акциясына катнашу инде киңрәк таралыр дип ышанабыз. Безнең мөфтият тарафыннан да хәзер инде моңа игътибар бирелә һәм киләсе елларда һәрбер мәчеттә дә мондый диктант язу бер мәйданчыклар мәчетләрдә булыр дип без ышанабыз һәм моңа әзерләнәбез.